Гомумән, уен кораллары ул кешенең хезмәте белән бәйләнгән. Аның барлыкка килүе дә шулай. Иң беренче уен коралларыннан минемчә бәрмә уен кораллары, ударный инструментлар дибез. Мәсәлән, борынгы кеше инде ике ташны алып суга икән, менә сиңа ул беренче уен коралы. Шулай бит. Ике агачны алып суга башлый, менә сиңа бәрмә уен коралы ниндидер. Ул ритм суга да, шуннан уже бии башлый, бәлки җырлый да башлый торгандыр, шуңа нигезләнеп ниндидер музыкаль тавышлар чыгарып. Инде уен коралларына килсәк, минемчә беренче уен коралларының берсе инде әйтеп киткән иң башта бәрмә уен коралы дип. Менә ук белән атканнар бит инде алар. Беренче безнең борынгы бабаларыбыз. Укның җибенә тартып карый, ук матур гына тавыш чыга икән. Укчы. Менә сиңа шушы кыллы уен коралларының нигезе шушыннан тора дип уйлыйбыз без. Шул ук укка тагы бер җипне тарта икән, уже ике тавыш килеп чыга. Өченчесе курса, менә сиңа, дүртенчесе, менә сиңа, пожалуйста. Гөслә килеп чыга, әйме, һәм инде ул укны булай итеп бырдып, булайрак эшләсә, сиңа ниндидер, бәлки ниндидер думбраның бу нигезенә бәлки шулай булгандыр. Инде тынлы уен коралларына килсәк, әлбәттә, кырларда, урманнарда, елга буйларында камышлар үскән бит инде. Мәсәлән, җил исә икән, ниндидер бер камышны сындырган, уйнап күрсәтергә, ниндидер тавыш чыга. Кызык бит. Менә сиңа тынлы уен коралларының Курайның барлыкка килү турында бик күп төрле мәгълүматлар бар, төрле риваятлар бар. Ул теге табигый тавыш. Әйттем бит инде, җилле дә камышны сындыра, и теге көпшә үзеннән үзе теге җил эргәчтен тавыш чыгара башлый. Әлбәттә, кеше бит ул бик акыллы кеше була инде кешеләр. Аңа шуңа игътибар итеп, тавыш чыга икән, әйдә мин дә чыгарып карыйм дип, шуны чыгарып. Инде аннарысын ул кеше игътибар итә. Көпшә озын булса, калынрак тавыш чыга. Көпшә кыска булса, нечкәрәк тавыш килеп чыга, әйме? Шушы ике көпшәне куя да уйнап карый, кызык икән бу. Ну бит инде һәрбер тавышка бер көпшә алып булмый, шуңа күрә ул тишектә тишә башлый. Тишек нәрсә дигән сүз ул? Значит, ул көпшәне кыскартуымы, озынайтуымы була? Менә сиңа шуннан төрле тынлы уен коралы. Курай ул теге мин әйтмәс идем теге татарныкы дип. Курайга ошаган уен коралы һәрбер халыкта да бар. Уруста свирель, анда кемдер най дип атала, һәм башка бөтен халыкта да шуңа ошаган уен коралы бар. Нишләп ул без Курай дибез? Чөнки без татар халык киләренә җайлаштырып эшләнгән менә бу уен коралы Курай. Шул ук менә элек әйтеп киткәнчә пентатоникага. Беренче Курайларыбыз безнең ул 2 тишек, 3 тишектән булганнар алар. Хәзер алар 7 тишекле Курай. Музыка уен коралларының төрләренә барсак, менә шул кыллы уен коралларыннан безнең халыкта бик популяр думбра, 2 кыллы думбра. Ул думбра бик күп халыклардан алар кулланылар, аңа ошаган уен коралы. Ул думбра бар, калмыкта да бар, казакта да бар. Нинди генә халыкка игътибар итмәсәң, барсында да бар ул аңа ошаган. Русларда балалайканың килеп чыгышы турында бәхәсләр бик күп баралар. Хәзерге заманда да, ләкин
бик күп галимнар әйтүчә, балалайка ул думбрадан килеп чыккан. Ике кыл хәзер анда аларның иш кулы. Аннарсын сос. Тоже кыллы уен кыралы. Аның теге башкару тавыш чыгару формалары икенче төрле. Әгәр дә думбрада бармак белән уйныйлар икән ул әйттереп инде. Сазда ул чиртеп уйныйлар. Анда медиатормы нәрсәдер кулланыла. Гөслә дә безнең халыкта бик популяр булган. Хәзер менә без шул гөсләне кире кайтарырга йөрибез, Аллага шөкер. Гөсләчләребез дә бар. Аннарысын гөслә ясаучыларыбыз да барлыкка килде хәзер. Алар безнең шулык менә Бирмәнчек ансамблендә дә һәм башка музыкаль коллективларда барлыкка килә башладылар, куллана башладык. Думбра инде хәзер бик яхшы без яңадан кайтардык дисәк тә була, чөнки шулык мөнәҗәтләрне, бәйетләрне думбрасыз бер дә күз алдына китереп булмый. Инде Бәрмә уен кыраларына әйтсәк, алар бит беренче уен кыралары шул әйтеп киттек инде. Ике таш, ике агачны сугып, алар төрләре йөзләгәнчә дип әйтер идем мин. Менә кашыкны, ике кашыкны суксаң, менә ул Бәрмә уен кыралы бит инде. Төрле шакылдавыклар, әйме. Аннарсы менә шундый һәрбер авылда biz bilәбез, бәләк булган. Бәләк нәрсә ул? Кирне югачтан аның учук булмаган бит ул чакта. Аны или кир тактасы итеп ташләгәннәр анда менә кирне юган чакта, чтоб теге пычракны бетерер өчен. Шулай да аны халык бездә кулланган, ул хәзер дә безнең сакланган матур тавыш чыга. Русларда ул рубель дип атала, бездә бәләк. Вот. Бәрмә уен кылары. Аннарсын иң популяр хәзер Бәрмә уен кыларыннан безнең дәф. Ул шундый тәгәрмәч кебек бер тире белән эшләнгән. Русларда ул аның төре бер бубен, бездә ул дәф, анда төрле аның төрләре була. Ну, ләкин шулай да дәфсез мөнәҗәттә әйтә һәм борынгы еллар безнең бөтенесе дәф белән башкарылган. Шарык илләрендә ул безнең шул бик киң популяр төрк илләрендә инде бик популяр уен кыралы, Бәрмә уен кыралыннан. Тагы кыллы уен кыралыннан без кылкубыз дибез инде біз. Теге менә скрипканы беләсездер инде. Скрипкада анда смычок диләр. Атның кыйрыгыннан һәм аның теге гривенчик була шушы шал гриф. Атның шул кыйрыгыннан, аның шәшеннән дибез инде алынган шуны җипләрдән эшләп, шуны смычок ясайлар, смычок дибез инде безәйме. Шуның белән тавыш чыгара торган ул кылкыбыз, гыжыкта диләр анда безнең. Алар бездә дә популяр булган, алар хәзердә без Аллага шөкер камилләштерелә, кайтарыла. Инде соңрак башка уен кыралары барлыкка килә. Мәсәлән, гармун. Гармун ул 19-чы гасырның урталарында безгә килеп керә Татарстанга. Аңа хәтле ул бездә, дөньяда да булмаган дирим, ләкин аның борынгы теге аңа ошаган аның бабалары ерак Кытайга барып китә, ничә йөз элек Шэн дигән уен кыралы булган. Шуның анда аның турында сөйләшсәң бик күп сөйләшергә кирәк. Ул Европага килеп, анда шул гармун ясай басайлар да, шуннан Европадан безгә килеп керә ул гармуннар. И Россиядә гармун бик популярлаштырыла. Һәрбер халык үзенең көйләренә җайлатып үзенең гармунын эшли. Кавказ халкы, монда менә күрсәтергә булыр иде, конечно. Алар кавказская гармоника дибез инде. Үзенә ошатып ясай гармун.
самый анарысын, мәселен, Саратов гармоны бар. Анда Саратов тақмақларын башқарыр ішін, әйме. Ул үзенчә эшли. Аның қыңғырауы да була, әйме. Татар көйләрен җырларга безнең үзебезнең тальянкабыз бар. Ул татар халык көйләрен уйнарга җайландырып эшләнгән. Инде кызганычка безнең кыллы уен коралына килсәк, думбра, саз, төрле шул вакыйгалар арасында безнең сәнгатебездән, мәдәниятебездән китеп бара, аңа алмашка мандолин килә. Мандолин ул билгеле булганча Италия, Испания якларыннан безгә килгән. Шул ук теге төрле гастрольләрдә йөрүче артистлар белән инде күрәсең. Скрипка шулай ук шул яктан килгән. Ул безнең борынгы уен коралларыннан нигезләнеп эшләнгән. Мандолина ул итальян инструменты. Ул безнең сазга бик җайлы. Әгәр дә саз белән мандолинны карасак, мәсәлән, ике кыл бер үк төрле тонга шулай көйләнгән, кайчакта өчәү дә була. Сазда, мандолинда парлы кыл. Аның моңлы тавышы менә безнең татар халык җырларын башкарырга җайландырып эшләнә. Менә мәсәлән, беренче укытучылар әзерләү уку йортларында татар укытучылары бөтенесе дә мандолинда уйнарга тиеш булганнар. Чөнки шул мандолинны күтәреп алар авылга кайталар һәм җыр дәресләре алып барырга. Ул чакта бит фортепиано да булмаган, баян да булмаган, магнитофон да булмаган, мандолинда уйнаш. Мандолинда уйнаучылар менә безнең Мансур Музафаров дибез. Әйме, Нақи Сәнбәт, Муса Җәлил. Бөтенесе дә алар мандолинда уйный белгәннәр. Бик яхшы уйный белгәннәр. Чөнки ул чакта 20нче гасырның башында, әле 19 гасырның ахырында дибез инде, мандолин бик популяр була безнең татар халкында. Әле мин үзем дә хәтерлим, менә 40нчы елларда авылларда укытучылар җыр дәресләрен мандолин белән алып баралар. Кызганычка, мандолинаны хәзер яңа уен кораллары кысып чыгаралар. Шул гармон бит ул вообще бер уен коралы да дөньяда үзе генә гади килеш тормый. Ул гел камилләштерелеп тора. Шул гармоннан баян килеп чыга. Баян ул шул гармон, ләкин камилләштерелгән. Баян әлбәттә гармонны кысып чыгара башлый, чөнки гармон баянда аның башкару мөмкинчелекләре зуррак әлбәттә гармонда караганда. Кайбер авылларда, мәктәпләрдә, мәдәният йортларында фортепиано килеп чыга. Аннан соң аны да кысып чыга торган уен коралы бар, инде анысы синтезатор. Электрон уен коралы. Әлбәттә аның мөмкинчелекләре бик зур, бик күп, ләкин аның бар бик бер кирәкмәгән ягы дибез инде. Ул электрон музыка, аның тавышы кеше тавышына туры килми, чөнки ул җаны юк аның. Аңлыйсызмы? Әгәр дә кеше тавышны үзе чыгара икән, шул ук менә мандолинаны чиртеп, курайга үзе иреп, үзенең җиктер өлешен кертә бит инде. Скрипкада ул уйный, әйме. Синтезаторда уйнап, аның баста үзе тавышы килеп чыга ул. Шуңа күрә ул әлбәттә бик популяр булды ул хәзер. Ләкин шул ук та, ләкин тәрбия эшендә аның начар ягы бик күп. Синтезатор белән җырлаган җырчы, беләсезме, менә алайга әле шундый бер мисал. Җырчы җырлый ди, әйме. Ул каядыр хәзер бер тавышны озаграк тотасы килә. Синтезатор аны эшли алмый. Ул бит машина кебек. Тик сугып бара, әйме. Хәзер синтезатор ритм суга, бу җырчы туктады ди мәсәлән. Аның артыннан теге бәрә музыка талга бара алмый. Әкрен әйтергә дә эшләй алмый.
тизрәк тә җырлай алмый җырчы, әйме? Ул теге машина кебек, синтезатор кызганычка каршы ана шуның бер начар ягы бар аның. Ул машина. Ну, тыңларга матур. Ләкин җырчының башкару осталыгын ул ничектер кыса. Минемчә. Ну, минемчә генә түгел, бөтен музыка белгечләре шулай диләр инде аны, әлбәттә. Ну, заманнар үзгәрелә, әлбәттә, электрон уен кораллары барлыкка килә, ләкин алар инде үзе халык уен кораллары түгел. Алар безнең халык уен коралларын кызганычка хәзер кысалар. Күрәсең шуңа күрәдер дип уйлыйм мин. Чит илдә, кайбер Россиядә уку йортларында шундый музыка уку йортларында шундый кафедралар барлыкка килә. Мәсәлән, безнең консерватория бар, этномузыкология дибез инде, халык иҗатын өйрәнү, халык борынгы уен коралларында өйрәнү. Инде чит илдәге, мәсәлән, кафедра, мәсәлән, старинный музыка диләр. Борынгы скрипкаларда ничек уйнаганнардыр, борынгы виолончельдә, борынгы контрабасларда, борынгы гобойларда инде, флейталар, алар бит камилләштерелгәч, анда башка тавыш чыга. Шундый кафедралар, алар хәзер бик популяр булып киттеләр. Даже безнең Мәскәү консерваториясында андый кафедра бар. Борынгы уен коралларын өйрәнү, борынгы ничек булган. Без оныта башладык аның турында. Билгеле булганча, бик зур бер шундый мәкаль бар, әйтем бар. Әгәр дә без үзебезнең тарихыбызга, гореф-гадәтләребезгә пистолет белән атсак, киләчәк безгә пушка белән атачак ди. Шуңа күрә бер чакта да борынгы үзебезнең гореф-гадәтләребезне онытырга ярамый. Чөнки безнең нигезебез менә шушы фундамент. Безнең бөтен мәдәниятме ул, музыка сәнгатеме ул. Нәрсәне генә алма, аның нигезен бер кашында онытырга ярамый.